ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен мәхлукларны, бөтен галәмнәрне үзенең кодрәте белән юктан бар итеп, шушы җир йөзенә адәм балаларын һәм җеннәрне үзенә гыйбадәт кылыр өчен генә дөньяга җибәргән, яралткан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән Хәмед сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез һәрвакытта ирешеп торса иде. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә күп мәртәбәләр Я әйюһәлләзина аману дип дәшә. Без аны үзебез дә күп ишетәбез. Хөтбәдә дә, хөтбә башланган вакытта да, менә шушы җомга вәгазе башланган вакытта да сез аны ишетәсез ике тапкыр. Я әйюһәлләзина аману Аллаһ Тәгаләдән чын курку белән куркыгыз, эй иман ияләре, эй мөэмин мөселманнар, дип башлана. Икенчесендә, Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа ва кулу каулан сәдида, эй мөэмин мөселманнар, Аллаһ Тәгаләгә карата тәкъва булыгыз һәм гадел булган, туры булган, дөрес булган сүзләрне генә сөйләгез, дип әйтеп Аллаһ Тәгалә әмер итә. Коръәндә барлыгы 89 тапкыр Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә шушылай. Я әйюһәлләзина аману. Эй мөмин мөселманнар. Бу җәмәгать бөек чакыру. Бу җәмәгать кемнеңдер, ниндидер бер зур кешенең, президентның, главаның Чакыруы гына түгел, җәмәгать, бу Аллаһ Тәгаләнең чакыруы, өндәве. Без шушы сүзне ишеткәннән соң йөрәгебезне, калебебезне Аллаһ Тәгаләгә биреп, Аллаһ Тәгалә нәрсә әйтә икән миңа дип әйтеп колак салырга, күңелләребезне биреп тыңларга тиешле бурычлы булабыз, җәмәгать. Бер генә тапкыр әйтелә, Я әйюһәлләзина кәфәру дип, эй кәферләр дип Аллаһ Тәгалә Коръәндә бер генә тапкыр дәшә. Анысы да кыямәт көнендә кәферләр Аллаһ Тәгалә каршысында басып торган вакытта бу нинди көн бу? Без бит бу көнгә ышанмый идек. Дип әйтеп, аптырап, хәсрәткә калып торган вакытта Аллаһы Тәгалә әйтә, Йә әйюһәлләзинә кәфәру, әй кәферләр, әй ышанмаган кешеләр, лә тәгътәзиру, лә тәгътәзиру льяум. Бүгенгесе көндә инде акланып маташмагыз. Иннәмә туҗзәүнә мә кунтум тәгъмәлүн, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Сезнең кылган гамәлләрегезгә күрә генә, кирелекләрегезгә, тәкәбберлекләрегезгә күрә җәза биреләчәк бүген, дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Кыямәт көнендә йә әйюһәлләзинә кәфәру. Бу Коръәндә, Тәхрим сүрәсендә. Ә 89 тапкыр Аллаһ Тәгалә мөэмин мөселманнарга мөрәҗәгать итә. Ни сәбәпле соң, җәмәгать? Иманнарыбызны куәтләр өчен. Уйланыр, уйланыр өчен, фикерләр өчен. Җәмәгать бер сәхабә була. Сәбит ибн Кайс дигән. Радияллаһу анһу. Ул бердәнбер сәхабә һәм бердәнбер кеше дип әйтергә була тарихта үзе үлгәннән соң васыять әйткән. Менә кеше үлгәнчегә хәтле васыять әйтә бит инде. Мин үлгәннән соң шуны эшләрсез, менә бурычларымны түләрсез, менә моны эшләрсез, шуны эшләрсез дип әйтеп әйтеп калдыра. Үзе үлгәнчегә хәтле. Бу васыять. Ләкин бу сәхабә Үзе үлгәннән соң әйтә васыятен. Аллаһ Тәгалә каршысында олы дәрәҗәле сәхабәләрдән кешеләрдән булганга күрә. Без җәмәгать беләбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе исән вакытта шушы сәхабә җәннәттә, бусы җәннәттә дип 10 сәхабәне әйткән җәннәтле булачаклар дип. Бусы да җәмәгать 11-нчесенә керә. Сәбит ибн Кайс радияллаһу анһу. Ни сәбәпле җәмәгать? Әлбәттә, сәхабәләрнең тәкъвалыклары, Аллаһ Тәгаләгә ихласлы булулары аларның башка кешеләрнеке кебек түгел, әлбәттә. Ләкин бер вакытны аять иңә, Я әйюһәлләзина аману, эй ышанучы кешеләр. Хуҗурат сүрәсендә бүлмәләр дигән сүрә бар. Шул сүрәнең икенче аятендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я әйюһәлләзина аману ла тарфагу асватакум фаука саутин наби". Эй мөэмин мөселманнар, эй ышанучылар, тавышларыгызны Аллаһ илчесенең тавышыннан югарыракка күтәрмәгез. Пәйгамбәребезнең тавышы була, тавышы бер төрле һәм сәхабәләр арасында, кешеләр арасында анардан югарырак тавыш белән сөйләүчеләр була. Ягъни кайберәүләр инде тәкәбберләнеп кычкыра торган булганнар, яки исеме белән дәшә торган булганнар, әй Мөхәммәд дип. Пәйгамбәребез өендә булган вакытта, ягъни әдәпсезлек белән тавышларын югарыга күтәрә торган булганнар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла тарфагу асватакум фаука саутин наби". Пәйгамбәрнең тавышыннан югарырак тавыш белән сөйләшмәгез аның белән, кәҗәһри бәгъдикум ли бәгъдин, бер-берегезгә кычкырышып сөйләшкән шикелле, ди Аллаһ Тәгалә. Ән тәхбата әгъмалукум вә әнтум лә тәшгурун. Сезнең, ди, изге гамәлләрегез, ди, шуның белән юкка чыгачак, ди, үзегез дә сизмәгән хәлдә. Үзегез дә сизмәгән хәлдә, ди, юкка чыгачак сезнең изге гамәлләрегез, ди. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, хәтта пәйгамбәребезнең кабере бар бит инде Мәдинәдә, мәчет янында. Шушында килгәч, Әссәләмү алейкә я Расулаллаһ дип сәлам бирәбез. Эй Аллаһның илчесе, сиңа Аллаһның сәламе булсын дип. Хаҗга барган кешеләр инде аны беләләр. Һәм шушында да хәтта әкрен генә тавыш белән әйтергә кушалар галимнәр. Хәтта үлгән булса да, аның тавышыннан югарырак булмасын дип әйтеп. Сәхабәләр шул аятьне ишеткәннән соң, шундый әкрен тавышлар белән сөйләшкәннәр, хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм, нәрсә әйттең син, дип әйтеп, киредән сорый торган булган. Җәмәгать, бу тавыш балалар әти-әниләре белән сөйләшкән вакытта да шушылай булырга тиешле. Хәтта шушындый сәхабәләр булганнар, әти-әниләре белән сөйләшкән вакытта шушы баланың әтисеннән, әтисенең яки әнисенең тавышыннан югарырак әгәр дә чыкса, алар Аллаһ Тәгаләдән гафу сорап, корбан чала торган яки садака бирә торган булганнар. Әти-әниләренең тавышларыннан югарырак кычкырып әйтә торган булсалар. Орышсалар, сүксәләр түгел, моның турында сүз дә бармый. Тавышлары югарырак булса хәтта. Ә монда Аллаһ илчесе турында сүз бара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм безнең әтиләребездән, әниләребездән, балаларыбыздан, бөтен дөньядагы кешеләрдән дә сөеклерәк булырга тиешле. Менә шушы аять иңгәч, җәмәгать, менә шушы сәхабә өендә югала. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең сәхабәләре арасыннан берәрсе югалса, аны сизеп, аның хәлен белешә торган булган. Бер кешене җибәрә, кая соң ул, нишләп күренми дигәч, бер сәхабә китә Сәбитнең өенә. Ә ул шушындый төшенкелеккә бирелгән җәмәгать. Өендә утыра, елый, елый җәмәгать көнен дә һәм төнен дә. Бу аять сәбәпле. Тавышыгызны пәйгамбәрнең тавышыннан югарырак күтәрмәгез дигән аяткә елыйм дип әйтә. Куркам ди, минем тавышым ди, җәмәгать көчле ди. Пәйгамбәребезнекеннән катырак, оратор була, шушындый югары тавышлы. Сөйләгән вакытында үзеннән-үзе каты тавышы чыга торган була. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмне кимсетер өчен түгел, мыскыллар өчен түгел. Менә була бит шушындый калын тавышлы кешеләр. Төптән чыга торган. Бу оратор була, җәмәгать. Пәйгамбәребезнең ораторы була, хатыйб. Әгәр дә сөйләргә кирәк булса, берәр делегация каршысында пәйгамбәребезгә делегацияләр килә, пәйгамбәребез аны чакырып сөйләргә куша торган булган. Һәм бу елап әйтә шушы сәхабәгә, мин ди, гамәлләремнең ди юкка чыгуыннан ди куркам ди һәм җәһәннәмгә эләгүемнән куркам ди. Минем Тавышым, ди, Аллаһ илчесенең тавышыннан, ди, катырак, ди, югарырак, ди. Бу сәхабә кайтып әйтә пәйгамбәребезгә, саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Үзенә әйтә, шуннан соң җавап иттереп. Курыкма, ди, син, ди, җәһәннәмгә керүче кешеләр арасында түгел, син җәннәт әһеле, ди. Пәйгамбәребез шаһит була үзе. Син җәннәтле, ди. Ничек, ничек итеп әйтә? Тәгыйшу хәмидән ди. Мактаулы булып яшәячәксең ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә каршысында мактаулы булып, кешеләр арасында мактаулы булып яшәячәксең ди. Вә сәтәмуту шәһидән һәм шаһид булып үләчәксең ди. Ризамысың син, син шушынарга, ди. Һәм ди, җәннәткә керәчәксең, ди. Риза буласыңмы син, ди. Мактаулы булып яшәячәксең, ди. Шаһид булып, ди, китәчәксең, ди. Шаһид, җәмәгать, Аллаһ юлында сугыш кырында дошманнарга каршы сугышып үлгән кеше. Аллаһ ризалыгы өчен генә. Аллаһның сүзен яклап, дин өчен генә. Бу шаһит була. Һәм җәннәткә керәчәксең. Син шуңарга ризамы, ди. Бәлә я Расулаллаһ. Эй Аллаһ илчесе, ди. Радыйту. Әлбәттә, ди, разый булдым, ди. Эй Аллаһ илчесе, ди. Җәмәгать, игътибар итик, шушы аять аны Тавышы көчле булганга күрә, шушы аять аны еларга, гыйбрәтләнергә, дәрес алырга, уйланырга мәҗбүр итә шушы аятне, шушы аять сәбәпле. Ничек иттереп алар Коръәнне кабул иткәннәр һәм без ничек кабул итәбез? Мәсәлән, я әйюһәлләзина аману, эй мөэмин мөселманнар, иттакуллаһ, Аллаһ Тәгаләгә карата тәкъва булыгыз, куркыгыз. Вәлтәнзур нәфсум мә каддәмәт лигад. Иртәгесе көнгә нәрсә әзерләгәнегезне бүген карагыз, бүген тикшерегез үзегезне, кич белән йокларга яткан вакытта, дип әйтеп, иртәгесе көнгә, ахирәт көненә әзер булганыгызны карагыз дигәч, нинди хисләр, нинди уйлар кичерәбез? Бүген тәүбәгә килеп, мәсәлән, намаз укымый торган кешеләр бар. Җомгага килә, ләкин намаз укымый торган кешеләр бар. Намазга. Басырга дип тәүбә кылалармы? Аллаһ Тәгалә иртәгә диде. Картайган көнегезгә нәрсә әзерләнгәнен карагыз димәде бит. Иртәгесе көнгә диде. Ә иртәгесе көн ул кыямәт көн. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваттакуллаһа" Аллаһ Тәгаләдән куркыгыз, тәкъва булыгыз. Инналлаһа хабирун бима тәгъмәлун. Аллаһ Тәгалә сезнең кылган гамәлләрегездән ди, хәбәрдар ди, белеп торучы ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм менә шушы сахабә Сабит ибн Кайс Әбу Бәкр радиаллаһу анһу патшалык иткән вакытта, ул халифә булган вакытта Пәйгамбәребез үлгәннән соң диннән чигенүчеләр, муртәтләр барлыкка килә. Муртәт. Диннән чигенәләр. Пәйгамбәр үлде, пәйгамбәребез үлгәннән соң дин дә бетте дигән сыман. Диннән баш тартып, диннән чигенәләр. Вероотступниклар барлыкка килә. Пәйгамбәребезнең шушы халифәсе Әбу Бәкер радыяллаһу анһу аларга каршы сугыш игълан итә. Һәм шул вакытта ялган пәйгамбәр килеп чыга, ул Мусәйлимә. Мусәйлимә исемле бер ялган пәйгамбәр килеп чыга. Үзен игълан итә, мин пәйгамбәр дип. Әбу Бәкер алар анарга каршы сугышка чыга, мөэмин мөселманнар белән, сәхабәләр белән, мөһаҗирләр белән, ансарлар белән. Һәм менә шушында җәмәгать пәйгамбәребезнең әйткән сүзе дөреслеккә аша. Сәбит ибн Кайс өстенә җәмәгать кәфенлек кия. Кәфенгә уранып, исле майлар белән, яхшы исләр белән хушландырып үзен, сугышка керә, Әй Раббым, мин шушы дошманнарга каршы, мин үзеңнең динеңә тугрылыклымын, дип сугышка керә. Бу сугыш Ямама сугышы була. Ямама дип атала. Шушы сугышта җәмәгать шаһит булып китә. Бөтен сугышларда катнаша, Бәдер сугышларыннан, Бәдер сугышыннан кала, бөтен сугышта, сугышта катнашкан шушы сәхабә. Ләкин шушы сугышта Аллаһ илчесе әйткән вәгъдә буенча аны көтеп тора шаһит булу. Менә шушында җәмәгать, менә шушы вакыйга була, үзе үлгәннән соң. Сугыш кырында ята. Аның өстендә җиңел тимер күлмәк була. Без аны беләбез, кольчуга. Ягъни тимер күлмәк сугышчылар кия торган. Ул бик матур була. Сугыш кырында тәне, гәүдәсе ята. Бер кеше Әле яңа гына ислам диненә килгән булган күрәсең, алай эшләргә ярамаганлыгын белми, шушы күлмәген, тимер күлмәген салдырып ала. Үзенә. Анарга барыбер кирәкми инде, дип уйлаган инде. Һәм үзе белән алып китә. Армиянең иң кырыенда ул аның тора торган палаткасы була. Шушы вакытта төнлә йокларга яткач, бер сәхабәнең төшенә керә Сәбит ибн Кайс. Син мине таныйсыңмы ди. Мин Сәбит ди. Таныйм ди, теге кеше әйтә, төшендә. Кара ди, әйтеп куям мин сиңа алдан ук ди. Уянганнан соң ди. Бу саташу гына булды, бу төш кенә булды дип әйтеп, моны оныта күрмә ди. Васыятем шул, ди, минем, ди, күлмәгемне, тимер күлмәгемне салдырып алды берәү, ди. Ул, ди, армиянең, ди, армия урнашкан урынның иң ерак җирендә, ди. Урынын күрсәтә. Һәм шушы кеше, ди, шушында аты бәйләнгән булыр, ди, шушындый ат. Анда, ди, казан торыр, ди. Казан өстендә, ди, ияр, ди, ат өстенә куя торган ияр. Ә казан астында, ди, минем тимер күлмәгем, ди, булыр, ди, шушында. Уянганнан соң, ди, Халид ибн Валидны чак янына бар да, ди, ягъни полководец, генерал, Халид янына бар да, ди, әйт, ди. Менә шушылай, шушылай, шушындый урында минем күлмәгем яшерелгән, дип әйтерсең, ди. Уянганнан соң Халид ибн Валид янына бара. Төшен сөйли. Баралар, төштә әйткәнчә, шушы урынга баралар, казанны күрәләр, шушында ат тора, шушында казан, өстендә ияр, казанны күтәрсәләр, астында тимер күлмәк. Һәм төшендә Сәбит ибн Кайс шушы сәхабәгә әйткән була. Халид барсын Әмирул мөминин янына, Әбу Бәкр янына, кайткач минем васыятемне үтәсен әле, ди. Минем, ди, ике колым бар, ди. Мин аларны азат итәм, ди, иреккә җибәрәм. Ул вакытта коллар, хезмәтчеләр, мин аларны иреккә җибәрәм, ди. Минем, ди, фәлән кешегә, фәлән кешегә бурычларым бар, шушы бурычларымны түләсеннәр, дип васыять әйтә. Халид ибн Валид барып шушы тимер күлмәкне алып, аннарысын хәлифә янына кайткач, Әбу Бәкр янына кереп, төшне сөйли. Һәм Әбу Бәкр радияллаһу анһу шушы сәхабәнең, шушы хөрмәтле сәхабәнең васыятен җиренә җиткерә, колларын азат итә һәм бурычларын түли. Менә бу җәмәгать төш аша үзе үлгәннән соң, ягъни шәһид булып киткәннән соң, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бер кешенең төшенә кереп, үзенең васыятен җиткергән бердәнбер сәхабә җәмәгать. Шушындый дөньяда вакытта Аллаһ Тәгаләдән куркучы булып, ихласлы булып, Аллаһ Тәгаләнең әйткән аятләреннән тәэсирләнеп, вәгазьләнеп яшәгән һәм шаһит булып киткән һәм үлгәннән соң да үзенең өстендәге бурычларын калдырмаган Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән үзе үлгәннән соң васыять әйткән сәхабә. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә шушы сәхабәләрдән, сәхабәләргә ияргән табигыйннардан, барлык аларга ияргән барлык мөэмин мөселманнардан разый булса иде. Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә безгә дә шушы ишеткән вәгазьләрдән җомга өчен, менә җомгага килдем, тыңладым, менә шушындый вәгазь булды ди, аннары кайтып киттем түгел. Шушылардан җәмәгать гыйбрәт алып, Мин шушы аятьләрдән шушылай гыйбрәт ала аламмы? Шушылай вәгазьләнә аламмы дип уйлап, үз-үзебезгә сорау бирсәк иде, җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең Я әйюһәлләзина аману, эй мөэмин мөселманнар, эй ышанучылар дип әйткән сүзләрен ишеткәч, йөрәкләребезне тетрәндереп, Аллаһ Тәгаләнең сүзенә игътибар итеп, Үзенең әм, аның әмерләренә колак салып, тыйганнарыннан тыелып, һәр барчаларыбызга да аның үзенә генә гыйбадәт кылып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المؤمنين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.